заманда, әле кешелек дөньясы яралагына башлаган чырларда, ир-ат һәм хатын-кызның көчләре тигез булган. Бер көнне алар көч сынашырга уйлаганнар. Һәм әлбәттә инде бу бәйгедә беркем дә җиңеп чыга алмаган. Шуннан соң ир-ат Аллаһы Тәгаләгә үзен иң көчле итеп ясавын сорап мөрәҗәгать иткән. Ходай аның бу теләген үтәгән. Ә моны ишеткән хатын-кызның бик тә кәефе төшкән. Һәм ул нәкъ шундый гозер белән шулай ук Аллаһы Тәгаләгә мөрәҗәгать иткән. Ходай аның бу гозерен үтәмәгән. Шул вакыт хатын-кыз янына каяндыр шайтан килеп чыккан. Һәм Ходайдан эш ачкыч сорарга киңәш биргән. Ходай хатын-кызның бу теләген үтәгән. Ә бу ачкычлар аш бүлмәсе, йокы бүлмәсе һәм балалар бүлмәсенең ачкычларын икән. Шайтан хатын-кызга булай дигән: "Син бу бүлмәләрне биклә дә, бер кайчан да анда ир-атны кертмә" дигән. Хатын-кыз нәкъ шулай эшләгән дә. Ир-ат никадәр генә көчле булмасын, никадәр генә тырышмасын, бу бүлмәләргә үтеп керә алмаган. Һәм инде ул менә шул көннән алып хатын-кыз белән исәпләшеп яшәргә мәҗбүр булган. Шуңа күрә хатын-кызлар һәр вакыт үз теләгән максатларына ирешәләр, ә ирләр аларга юл куеп яшиләр икән. Бер ир-ат үзенә хатын сайлый алмый йөргән ди. 3 кыздан бер кандидатураны сайлар өчен ул һәрбер кызга $5000 акча биргән ди. Һәрбер кызның акча белән ничек итеп эшләвен күрәсе килгән. Беренче кыз бөтен акчаны косметикага туздырган. Минем иремнән бөтен кеше көнләшерлек итеп матур буласым килә ди. Икенче кыз бөтен акчаны егетнең машинасына кием һәм аксессуарлар алыр өчен туздырган. Минем сөйгән ярыма берни дә жәл түгел дигән. Өченче кыз үсә торган компанияга акчаларын тыккан һәм 2шәр дивидендлар алган. Минем сөйгән ярыма үземнең акыллы булуымны күрсәтәсем килгән ди. Нәтиҗәдә егет уйлаган да һәм иң зур күкрәкле хатынны сайлаган. Менә шулай. Бер хатын-кыз һәр иртән тәмле кабартмалар пешерә торган булган. Ул кабартманы урталай бүләп, өскә тәмле өлешен иренә бирә торган булган. Ә аскы өлешен үзенә калдырган. Көннәрнең бер көндә бу хатын-кыз үзенең туган көнендә өскә өлешен үзенә калдырган. Ә аскы өлешен иренә биргән. Ире моны күреп бик сөенгән. "Сөеклем, син миңа нинди зур бүләк ясадың. Чөнки мин кабартманың аскы, кетердәп торган өлешен бик яратам" дигән. Ләкин синең белән бергә яшәгән еллар дәврендә мин син бу өлешкә лаеклырак дип санадым. Бер карт үлем түшәгендә ята икән. Аның бердән бер баласы улы була. Үлем килгәнен сизеп, ул улын үзенә чакырып ала да: "Улым, минем синең белән үземнең уңышка ирешү серләре белән бүлешәсем килә" дип әйтә. Алар икәү. Беренчедән, син һәр вакыт вәгъдәңдә торырга тиешсең. Җаныңны бир, ләкин үтә. Икенчедән, бер кайчан да, бер кемгә дә, сүз дә, вәгъдә дә бирмә, дия ди кеше. Бер вакыт ике дус әріпләшә башлыйлар. Берсе икенчесенең битенә сугып җибәрә. Һәм бу битенә эләккәне комга язып куя.
Бүген минем иң якын дустым минем битемә сукты дип. Икенче бер вакыт алар су куенырга баралар. Һәм шушы битенә эләккәне суда бата башлый. Һәм дусты аны коткарып кала. Үлемнән котылганы ташка уеп язып куя. Бүген минем иң якын дустым мине үлемнән коткарды дип. Дусты аптырый. Ни өчен син битеңә сукканны комга язып куйдың, ә коткарганны ташка уеп язып куйдың ди. Дусты җавап бирә. Әгәр дә сине рәнҗетәләр икән, без аны комга язып куярга тиешбез. Җил тиз генә чистартып, себереп алып китсен өчен ди. Ә инде кешенең яхшылыгын без ташка уеп язып куярга тиешбез. Гасырлар буена онытылмасын өчен ди.